Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Хәрби диңгез флоты оешуга 330 ел. Түбән Камада хәтер митинг узды. Исән-имин хезмәт итеп кайтсыннар. Түбән Камадан 9 кеше контракт буенча хезмәт итәргә китте. Банкоматта картаны махсус калдыралар. Мошенниклар алдауның яңа төрен уйлап тапканнар. Осталык дәресләре, милли уеннар, эшкуар һәм фермерлык ярминкәсе. Кунакларыбызны шушындый татар халык ашлары белән каршы алдык. Урамалар пешердек. Каз какладык. Югары Чаллыда узган авылча этнофестиваленнән махсус репортаж. Түбән Камада хәрби диңгез флоты көнен билгеләделәр. Россия кораллы көчләренең әлеге гаскәрләре оешуга 330 ел тулды. Түгәрәк дата уңайыннан шәһәрдә хәтер митинг узды. Җиңү монументы янына дистәләгән кеше җыелды. Шәһәр җитәкчеләре, ветераннар бу хакта алдагы материалда. Һәйкәлгә хәрби диңгез флоты символы Андреев әләмен чыгару тантанасы. Түбән Камалылар аны горурлык хисе белән каршылаулар. Бер сафта флотның төрле буыннан күптән түгел генә хезмәт иткәннәр һәм ветераннар. Разрешите поздравить вас с прекрасной годовщиной 330 лет со дня создания нашего великого военно-морского флота. Да, за годы службы, за века службы военно-морской флот обрел в свою копилку очень много побед. И внес золотыми буквами эти победы в летопись славную историю России. Хәтер митингында хәрби диңгез флоты ветераннары, һәлак булган диңгезчеләрнең туганнары, шәһәр җитәкчелеге, иҗтимагый оешма һәм предприятие вәкилләре катнашты. Хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган каһарманнарны 1 минут тынлык белән хөрмәтләделәр. Аннары мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Поздравляем с Днем Морского флота. 330 лет, юбилей. Большая дата, да. Мирного неба над головой, счастья, здоровья родным и близким. Ветераннарга юбилей медальләре һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Чара диңгезчеләрнең тантаналы йөреше белән тәмамланды. Планда Түбән Камада хәрби диңгез флоты геройларына һәйкәл булдыру. Түбән Камадан 9 кеше контракт буенча хезмәт итәргә китте. Алар Үзәк, Көньяк, Ленинград хәрби округлары бүлекчеләрендә хезмәт узачак. Шул исәптән пилотсыз системалар бүлекчеләрендә дә. Ил сакчыларына шәһәр һәм район хәрби комиссары Газинур Сиддыйков Рухани Мидхәт хәзрәт хәйр фатихасын бирделәр. Изге теләкләргә сугышчан туганлык ветераннары һәм ватанны саклаучыларның туганнары да кушылдылар. Исегезгә төшерәм, Татарстанда Россия оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләр 2 миллион 900 мең сумга кадәр түләү ала. Сабборда йөргән Түбән Камалага штраф яный. Яңгыр вакытында су баскан урамны ул әлеге спорт чарасында кисеп чыгарга булган. Ләкин моның өчен тротуар түгел, машина юлын сайлаган. Йөзү административ беркетмә төзү белән тәмамлана. Автоинспекторлар аңлатуынча, Сабборд транспорт чарасы түгел һәм юллар буенча хәрәкәт итү өчен билгеләнмәгән. Мондый сәяхәт экстрим турын яратучылар һәм машина йөртүчеләр өчен дә куркыныч. Белгечләр мондый тәҗрибәне кабатламаска өнди һәм юл спорт инвентаре өчен урын түгеллеген искәртә. Мошенниклар алдауның яңа төрен уйлап тапканнар. Акча үзләштерү өчен кара мәкерлеләр банкоматларда онытылган карталарны сәбәп итеп кулланалар. Схемасы гади. Сез аны автомат рәвештә тартып чыгарасыз, кире әйләнеп килгән хуҗа кеше балансын тикшереп, акчаны урлаганын ачыклый. Полициягә гариза язмас өчен зыян күрүчедән бүләк таләп итә. Әгәр мондый хәлгә юлыксагыз, сөйләшмәгез, бердән-бер дөрес карар, кичекмәстән хокук сакчыларына мөрәҗәгать итү. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Татар халкының көн күреше буыннан буынга тапшырылып килгән гореф-гадәтләр, әби-бабалардан мирас булып калган борынгы һөнәрләр дөньясына сәяхәт. Түбән Камалар һәм Ирак араларны якын итеп килгән кунаклар өчен Авылчы этнофестивалендә мондый мөмкинлек тудырылды. Татарстан рәисе гранты ярдәме белән гамәлгә ашырылган проект югары Чаллыда гөрләде. Биредә 20-гә якын тематик мәйданчык эшләде. Осталык дәресләре, милли уеннар, эшкуар һәм фермерлар ярминкәсе, концерт программасы, фотозоналар. Бәйрәмнең иң истәлекле мизгелләре хәбәрчебез репортажында. Борынгы көй моңнар агыла, һавада пешен, арыш ипие һәм үләнле чәй исе. Кызыл Чапчак авыл җирлеген гармунчылар төбәге дип атыйлар. Араларында шактый өлкәннәре дә, алар өчен дәвам итүче яшьләр дә бар. Кунакларны җыр-биюләр һәм чәк-чәк белән каршылау татар халкының матур йоласы. Кунакларыбызны шушындый татар халык ашлары белән каршы алдык. Урамалар пешердек, каз какладык. Баллы чәк-чәктән авыз иттердек һәм үлән чәйләре эчердек. Югары Чаллыда Авылчы этнофестивале гөрлим. Биредә 20-гә якын тематик мәйданчык оештырылган. Һәрберсе татар халкының көн күрешен, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын чагылдыра. Энҗе Әхмәтҗанова кул эшләре остасы, ул мендәр тышлыклары чигә. Бу һөнәргә мәхәббәтне аңа әбисе сеңдергән. Элек-электән безнең әби-бабаларыбыз гореф-гадәтләребезне, милли йолаларыбызны югалтмыйча саклаганнар. Біз инде менә шуларны саклау өстендә эшлибез. Безнең менә монда алып килдек мендәр тышлары. Менә монсы Әнкәй гөле дигән исеме дә бар. Әнкәй гөленә охшаган бит. Шулай ук менә монсы кызым кияүгә чыкканда менә чиккәнем. Онап килде менә монда милли чигешләр белән бик күп конкурсларда, бәйгеләрдә катнашабыз. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне югалтмаска тырышабыз, яшь буынга җиткергә тырышабыз. Бәйрәм кунаклары үзләрен әбиләре йортына кайтканда хис итте. Коймак пешерде, токмаш кисте, китап күргәзмәсен карады, истәлеккә фотога төште һәм милли уеннарда көч сынашты. Бер, ике, өч, давай. Әйдәгез, Илмира, Дина, Илмира. Биредә суганнан толымнар үрәләр. Бу уңыш саклауның бер ысулы да аш-су бүлмәсенең бизәге дә булып тора, шулай бит. Әйе, хәерле көннәр булсын. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Безнең авыл инде элек-электән, без билеккә чактан ук суган үстерү белән беренче урынны тоткан совхоз, Октябрь беләге совхозы. Яшьләр икесен бергә алып, кочаклаштырып суганнарны. Шулай, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай итеп үрәбез әкрен генә. Кышкылыкка менә шушы суганнар бик әйбәт сакланалар. Фестивальның йөрәге махсус хәрби операциягә багышланган күргәзмә. Аның авторы Татарстанның атказанган рәссамы Илдус Мортазин. Биредә аның 9 картинасы тәкъдим ителгән. Шуларның берсендә Югары Чаллы авылында яшәүче волонтер Изолия Хайруллина сурәтләнгән. Ул 3нче ел ил сакчыларына чәк-чәк, шифалы чәй, гуманитар ярдәм әзерли. Бик матур яшибез, авылыбызда тату дус булып яшибез. Суа гаскәрләренә әйберләр җибәреп торабыз, тәмле ризыклар җибәрәбез, сеткалар җибәрәбез, барлыча кирәк әйберләрне авылдашларыбыз белән җыелып җибәрәбез, әзерлибез. Менә мин аларга үзебез пешереп йөри торган рецепт буенча чәк-чәк әзерләдем. Этнофестиваль үткәрү өчен Кызыл Чапчак авыл җирлеге очраклы гына сайланмаган. Аның халкы авылым җәүһәрләре бәйгесендә җиңүчеләрнең берсе булды. Торак пунктның иң зур байлыгы тырыш һәм уңган кешеләре. Максатыбыз шушы этнофестивальдә авылыбызның да сакланып килә торган гореф-гадәтләрне халыкка күрсәтү, бөтен район, республика күләмендә күрсәтү максатыбыз. Һәм инде безнең авылда бүген көнне 9 хуҗалыкта терлекчелек белән, кырчылык белән шөгыльләнәләр. Алар инде зерновод, менә бертөкле культуралар үстерәләр. Һәм менә мин бик яратып сөйлим инде умартачыларыбыз турында. Алар урман буенда безнең эш умарталык кешелегенә эшләп килә. Бүген менә күрәсез, аларның да күргәзмәләре куелган. Нинди генә национальность булмасын, бер-берсен берләштерә торган зур бәйрәм. Аллага шөкер, бөтен районыбызда тату иттереп, матур иттереп яшибез. Әлбәттә, менә Радмил Дариш Биләевка бик зур рәхмәт. Ул һәрвакыт авыл җирлекләрен бигрәк тәген аларны һәрвакыт ихтирам итеп, аларга булышып тора.
Авылчы этнофестивале Татарстан рейсы гранты ярдәмендә гамәлгә ашырыла. Аның шишмә башында үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Гөлназ Арысланова тора. Аның әйтүенчә, һәр авылның үз йөзе, бай тарихы, гореф-гадәтләре бар. Бу хазинәне саклау гына түгел, башкаларга да таныту мөһим. Алдынгылар берлеге белән берлектә Ура авылга дигән искиткеч матур проект быел ул безнең Түбән Кама районына беренче булып керде. Һәм инде 3 авылда, менә шул авылларның берсе Югары Чаллы авылында 5 көн рәттән балалар җәйге каникул вакытында җәйге лагерь эшләп килде. Һәм инде менә бүген дәгән биредә нәтиҗәсе чыгарылачак. Сын татарча үзебезчә, халыкча, авылча, бәйрәмчә бик күңелле. Бик күңелле бәйрәм, балалар өчен дә, олылар өчен дә бик матур, әйбәт ясалган, төрле зоналар белән аерылган, көрәш, концерт, балаларга уеннар бик кызык. Бәйрәм җирле сәнгать осталары һәм татар эстрадасы йолдызлары чыгышлары белән үрелеп барды. Авылдашлар яшьлек елларын искә төшереп, рәхәтләнеп ял итте, яраткан җырларына кушылды, биеде. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.